Көндәлек тормышта нинди генә кызыклы һәм үзенчәлекле хәлләргә юлыкмыйбыз. Нәкъ менә шул көндәлек вакыйгалар агышы сериал итеп төшерелә башлый. Бер хәл дип аталган телевизион сериал кайчан әзер булганын, аны кемнәр төшерүен хәбәрчебез Искәндәр Гыймалтдинов белеп кайтты. Тапшырылмаган хатлардан соң тамашачыга зур һәм кызык сериаллар тәкъдим ителмәде. Шуңа бер хәл сериалын төшерә башлау аерым игътибарга лаек. Сериалны Яңа гасыр телерадиокомпаниясе заказы буенча Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе төшерә. Ул барлыгы 30 сериягә исәпләнгән. Мин менә күп кенә режиссерлар белән, автор сценарий белән сөйләштем һәм үземнең семьяда булган хәлләрне сөйләдем. Хәтта менә сценарийны әзерләгән вакытта мин үземнең семья турында сөйләдем һәм күп кенә сәхнәләр бу сценарийга керде. Мәхәббәткә ирешер өчен үз-үзеңә игътибарлы булырга, бергәләп эшләргә, бергәләп компромисска барырга һәм әлбәттә бәхеткә ирешергә. Менә шул турыда сериал һәм мин уйлыйм инде төп максат безнең өчен, без беләсез кинокомпания төзедек. Безнең өчен төп максат моның белән бу сериал белән туктамаска һәм кино процессын ел сайын бер-ике сериал төшеп һәм бер крупнометражный кино төшерсәк, безнең өчен шәп булыр. Сериал милләт-ара гаиләдә булган узарга мөнәсәбәтләрен яктырта. Төп максаты тамашачыны милли һәм мәдәни традициялар аша татар телен өйрәнүгә этәрү. Марат Әхмәтов та сериалга уңышлар теләде. Менә шушы телебезгә рухи ихтыяҗны, аның матурлыгын, аның әдәби нәфислеген ничек күбрәк сеңдерергә халкыбызга дип әйтеп, менә шундый чараларның минемчә безнең бүгенге менә бу фильм төшерелә торган. Ул иң үтемлеләрнең берсе булыр дип өметләнәм. Иң үтемлеләрнең берсе. Менә бу фильмга салынган, аның эчтәлегенә салынган проблемалар бар. Меңләгән, 100 меңләгән татар гаиләләрендә бар. Һәм менә бу үзенә күрә бер матур гыйбрәт булып, һәм яисә ул проблеманы хәл итүдә матур үрнәк булып, безнең бик күп тамашачыларга үз язмышын табарга булышыр дип өметләнәм. Нәтиҗәлеге буенча инандырырлык проектлар бар икән, без һәр чаганы күтәреп алып булышырга риза. Бер хәл сериалы 2021 елның октябрендә күрсәтелә башлый. Киләчәктә сериалның тагын бер сезоны булыр дип тә ышандыра оештыручылар. Искәндәр Гыймалтдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.